Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Тукай районында юлларны төзекләндерәләр. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында нинди эшләр башкарылган? Бу хакта Мәрьям Файрушина. Шәһәр уртасындагы урман күле никадәр чиста, аның төбен водолазлар тикшерде. Чистарту эшләренең барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Уңайлы һәм куркынычсыз Тукай районы Әҗмәкәй авылы янындагы юл участогы турында машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр әнә шулай ди. 3 километрга якын юл өслеге тулысынча яңартылган, бирегә яңа автобусы тукталышы куелган, юл билгеләре алыштырылган. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Ровно 7 метров. Әҗмәкәй авыл җирлегендәге юлны июнь ахырында төзекләндергәннәр. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр ремонтның никадәр сыйфатлы булуына бәя бирергә инде өлгергән. Яңартуны күптән көттек диләр, юл тузган иде. Биредә нигездә чокырларны ямау буенча гына эшләр башкарыла торган булган. Бик рәхмәт бу юл төзүчеләргә. Каждый день ездим здесь, 9 кругов делаем, поэтому часто приходится ездить. Дорога отличная. После ремонта дорога отличная стала. Легче стало ездить и безопаснее. Әлеге юл куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында яңартылган. Моның өчен федераль һәм республика бюджетларыннан 28 миллион сум акча тотылган. Было отфрезеровано старое покрытие, был устроен выравнивающий слой, а также верхний слой из щебеночно-мастичного асфальтобетона толщиной 4 сантиметра. Была заменена остановка и заменены дорожные знаки. Также было устройство съездов в щебеночном покрытии и в асфальтобетонном покрытии. Быел куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары проекты кысаларында Татарстанда барлыгы 75 төбәк юлларын төзекләндерәчәкләр. Моның өчен 1 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бүгенгә 63 объектта эш тамамланган инде. Төзекләндерү 2019 елның ноябренә кадәр төгәлләнергә тиеш. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Заманча җиһазландырылган уен майданчыгы һәм шуп савытларсыз ял итү зонасы. 43-нче комплекста эшләүчеләр Чалытованың кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. 43-тә 15 йорты янындагы майданчык барлык балаларны һәм ата-аналарны үзенә җәлеп итеп тора. Тик шуп савытлары булмау сәбәпле әлеге урын шуплеккә әйләнә башлады дип зарлана шәһәрдәшләр. Урынга Лилия Гатина чыкты. 43-тә 15 йорты 23 подъезддан тора, күптән түгел бирегә яңа балалар майданчыгы һәм эскәмияләр куйганнар. Шәһәрдәшләр бу үзгәрешләргә бик шат, әмма бу урында шуп савытлары булмау аркасында бөтен җир шуп-чар белән тулды ди алар. Мусорка кирәк, чтобы чиста булсын безнең комплекста һәм балаларның уйный торган урыннарында инде, шул детский площадкаларда инде. Шуңа күрә мин за мусоркой. И пакетлар да валяется, и пузырычыклар да трясә куя бәрәләр балалар. Мусор ящиклары юк. Претет идарә итү компаниясында проблема турында беләләр. Шуп савытлары булмау турында шәһәрдәшләрдән шикаятьләр кабул ителгән булган. Урны заказали, то есть жалоба от жильцов поступила, сразу же отреагировали, урны заказали. Вот они буквально на днях должны прийти. Ну, в принципе, урны, в течение недели установят туда. Шәһәрдәшләрдән шупшарларны теләсә кайда калдырмау сорала. Идарә итү компаниясында контейнерларны мөмкин кадәр тиз арада урнаштырырга вәгъдә бирделәр. Лилия Газина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Быелның 7 айында шәһәр бюджетына 1 миллиард 900 миллион сумлык салым кергән. Бу узган елгыдан 90 миллионга артык. Шул ук вакытта бюджет каршындагы бурычлар күләме арткан. 1 июльгә Россия, Татарстан һәм Чаллы бюджетларына түләнмәгән салым һәм иминият кертемнәре 2 миллиард 563 сумны тәшкил иткән. Шуның 201 миллион сумы шәһәр бюджетына. Салым инспекциясе башлыгы хәбәр иткәнчә, салым түләмәүчеләргә карата мәҗбүри түләтү чаралары күрелә. Прокурор берничә чирак буенча милекне кулга алган, 2 җинаять эше кузгатылган. Мэр Наил Махдиев шәһәрдәшләрне салымнарын вакытында түләргә өндәде һәм салым дисциплинасын бузган предприятие оешма җитәкчеләренең исемнәрен халыкка игълан итәргә дигән тәкъдим кертте. Нужно рассказать, кто добросовестно формирует бюджет города, республики, Российской Федерации. И рассказать о тех, кто, к сожалению, от этой прямой своей обязанности, зарабатывая неплохие дивиденды, получая прибыль, уходит от уплаты налогов. Руководителей предприятий называть пофамильно.
Полицияға ел башынан 67 мең хәбәр кабул ителгәне. Бу узган ел белән чагыштырганда 1 меңгә артык. Бу хакта Ичке эшләр идарәсендә узган брифингта хәбәр иттеләр. Бер генә хәбәрдә игътибарсыз калдырылмый ди белгечләр, хәтта аноним рәвештә кабул ителсә дә. Һәр мөрәҗәгать кизү бүлегендә исәпкә алына, аңа номер сугыла һәм тикшерү эше башлана. Мөрәҗәгатлар буенча быел 3300-гә якын җинаять эше кузгатылган, 12 меңнең составында җинаять җаваплылыгы һәм административ хокук бузу булмау сәбәпле кире какканнар. Срок рассмотрения у нас на 3 суток. Соответственно, может быть, согласно УПК, может быть продлено, то есть до 10 суток, там, до месяца, по решению либо прокуратуры, либо руководства. О каждом, значит, принятом решении, либо там, о продлении в течение 24 часов тоже информируется заявитель. Сулыкларны чистарту көнендә Шавылда урманы күлен чистартылар акция Ярбол паркында оештырылды. Әлеге чараны география җәмгыяте үткәрә. Максат әйләнә-тирә мөхиткә сакчыл караш булдыру. Ләйсән Ханова сюжеты. Урман күле шәһәрдәшләрнең яраткан урыннарыннан берсе. Бирдә җәен дә, язын да, көзен дә, кышын да һәр вакыт кеше күп була. Күргәнегезчә, бүген биредә водолазлар эшли. Алар урман күленең төбен тикшерә. Күл буен һәм аның төбен чистарту 2017 елдан бирле ел сайын оештырыла. Анда Шавылдан кала, Казан, Түбән Камадан да водолазлар катнаша. Озеро довольно-таки захламлено. Очень сильно. Каждый год чистим, каждый год достаем. Шулай да элекке еллар белән чагыштырганда шуп кимиде күлне чистартучылар. Быел нигездә алар сулыктан агач кисәкләре тартып чыгарды. Мен бу күлдән шуп эзләдем дә, ләкин тапмадым бер нәрсә. Кешеләр чистады күлен. Шуп ташламыйлар. Ташламыйлар. Ну, күлгә, по крайней мере, точно ташламыйлар. Акциядә катнашучылар өчен төшке аш та оештырылган иде. Шулай ук кызыксынулчылар өчен ачык һавада лекция да үткәрделәр. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Көненә 100 чакрым юлны велосипедта. Глеб Никульшин чит илләр буенча шундый сәяхәттә булды. 25 яшьлек шәһәрдәшебез Төркия, Грузия һәм Төньяк Осетиядә булды. Шушы көннәрдә ул Чаллыга кайтты. Безнең иҗат төркеменә үзенең үзенчәлекле сәяхәте турында сөйләде. Аннан алган тәэсирләре белән уртаклашты. Глеб Никульшинның сәяхәттәге тугры юлдашлары шушы велосипеды һәм 11 килолы рюкзагы. Анда йокы өчен кирәк яраклар палата сыйган. Башкага сумкасында урында калмый. Шәһәрдәш Төркиягә самолетта оча, аэропорттан ук велосипедына күчеп утыра. Шулай бөтен илне урап чыга. Турция, на самом деле, это не только страна, где есть море, где есть курорты и отели. Я хотел показать, что Турция – это страна с богатой культурой, страна с богатыми именно душой людьми и с великолепной природой. Кешеләр искиткеч ди Глеб, алар шул кадәр ачык, һәр кайда ярдәм итәргә генә торалар. Шәһәрдәшебез Глебның сәяхәте 52 көн дәвам иткән, аның 35 көне Төркиядә булган. Һәм менә шу сәяхәт барышында ул шактый гына сүзләрен дә өйрәнгән, һәм алар нигездә татар теле белән охшаш ди Глеб. Мәсәлән, Экмек, сау, сөт, су. Афәрин. Иң кыены физик авырлыклар дигән фикердә егет. Көненә 100 чакрым юл узарга туры килә. Аның яртысы диярлек тауга каршы. Тәгәрмәчегенә дә 26 тапкыр тишелә. Больше всего ты испытываешь диалог с самим собой, когда ты спрашиваешь себя: Глеб, а ты сможешь? И ты говоришь себе: Глеб, ты сможешь. И так было каждый день. Каждый день я думал, что я не доеду. Каждый день я думал, зачем я туда поехал. И каждую ночь, перед каждой ночью, я думал, как же это круто, что я поехал. Моңа кадәр Глеб Россия шәһәрләре буенча велосәяхәткә чыга торган булса, чит илдә әлегә беренче тәҗрибәсе. Сәяхәттән үзем дә башка кеше булып кайттым, башка культуралар белән таныштым. Бу исә кешене үзгәртә ди егет үзе. Алга таба да бар тик шулай. Велосипед белән генә сәяхәт итәчәкмен дигән нияттә ул. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау була. Шам игътибарыгыз өчен рәхмәт. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 780303. Ищите идеальное сочетание стиля, комфорта и технических характеристик. Представляем кроссоверы и внедорожники Хавейл с выгодой до 270 тысяч рублей. Единственный официальный дилер Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40.